Исәнмесез, хөрмәтле журналистлар. Без бүген сәләтле җәй дип аталган Ялту компаниясенә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Бүген бездә кунакта Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры урынбасары Сабирова Айгөл Азат кызы, Сәләт яшьләр үзәге директоры Габдрахманова Айгөл Таһир кызы, Сәләт мәгариф һәм уку-укыту технологияләре үзәге җитәкчесе урынбасары Вәлиуллина Айгөл Равил кызы, 8-нче Сәмрух ел премиясенең ел саркашы номинациясе җиңүчесе Нигъмәтҗанов Алмаз Камил улы. Безнең пресс-конференция Татар-информ сайтында онлайн трансляция бар, шуңа күрә сораулар булса, аннан да килергә мөмкин. Һәм аның язмасы шулай ук Татар-информ сайтында булачак. Башта видео карап үтәбез, аннары инде пресс-конференциягә күчәбез. Рәхмәт бик аңа. Видеоны куйгызчы. Булды, рахмат. Пресс-конференцияны башлый. Башта без сүзне Айгөл Азатовнага биребез. Менә Яшьләр эшләре министрлыгы Сәләт үзәге белән ничек хезмәттәшлек итә, нинди ярдәм бар дәүләт тарафыннан, шуның турында сөйләп китсәгез. Хәерле көн барчагызга да. Бик шатмын сезнең белән янә дә монда очрашуга. Инде бүгенге очрашуның темасына килгәндә, башта әзрәк Сәләт хәрәкәтенең тарихында сөйләп узасым килә иде инде. Сәләт ул үз заманында 94нче елларда бер аланнан һәм 65 баладан башланган хәрәкәт менә бүгенге көндә инде Алла берсә үзенең 30нчы сезонын ачып җибәрәчәк, башлап җибәрәчәк. Һәм инде дөрестән дә елдан ел без алар белән шәхсән тыгыз элемтәдә һәм дә инде Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановның да ярдәме белән бик күп проектлар оештырыла. Узган елда гына да санап булсак, 100гә якын проект безнең оештырылды Сәләт хәрәкәте белән бердәмлектә. Һәм инде аерым әйтеп узарга кирәк, узган елны инде барыбыз да беләбез, Казан шәһәре ул Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы статусына да ия булган инде. Шул форсаттан Сәләт хәрәкәтенә инде проект, Сәләт хәрәкәте нигезендә проект офиста булдырылган иде. Һәм инде берлектә безнең барысы 10 меңнән артык кеше кабул иткән 72 илдән килгән катнашучылар белән 10 зур масштаблы безнең чара уздырылды, узган елда гына да исәпкә алганда. Инде Сәләтле җәй ял итү компаниясенә әзрәк әйтеп китсәк, аның тарихына килгәндә, ул инде менә биләргә кайту дип атыйбыз инде без аны Сәләткә кагылышлы булган кешеләр. Ул инде 97нче елдан бирле безнең бу тарих башланып китте. Күркәм традициягә әверелде инде, ел саен җәй компаниясе безнең биләрдә дә узып килә. Узган елның тагын нинди чаралары безнең бергәлектә узып китте. Ул инде бүгенге көндә менә рәис белән бергә Крымда ачып җибәрдек Акбар Сәләт яшьләр үзәген. Ул да Сәләт хәрәкәте белән берлектә бүгенге көндә эшләп килә. Гомумән Сәләт хәрәкәте бүгенге көндә Татарстан Республикасында гына да түгел, аның эшчәнлеге инде күп кенә төбәкләрдә алып барыла. Рәсәй буенча ялгышмасам Айгөл 22 төбәктә эшләп киләбез бугай без. Һәм тагын нинди безнең
ел дәверендә үзә торган чаралар, ул инде җәй ял итү компаниясында гына да түгел, ел дәверендә эшләп килә торган Фәнсәр үзәге, Йолдызлык ял итү лагерьлары Лаишә районында, анда да инде атна сайын диярлек сәләт хәрәкәтенең үзенең чаралары узып килә бүгенге көндә. Гомумән, сәләт хәрәкәтенең тарихын гына да түгел, аның концепциясыннан чыгып, ул бит инде талантлы һәм сәләтле балаларны гомер дәверендә, аларның үсү дәверендә берлектә киләләр һәм шуңа күрә безнең инде менә 22-нче елда мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен бәләкәч клубда үз эшләген яңартып эшли башлап җибәрде инде. Һәм инде үзенең яңа этапы дип тә әйтсәк була. Асылташ сыйныфыннан гына башлап җибәргән идек. Бүгенге көндә инде шул Асылташ мәктәбендә генә дә бер сыйныфтан башланып киткән тарих бүгенге көндә инде 3 сыйныф безнең барысы 54 бала укып килә һәм Татарстан Республикасы Рәисе кушу буенча шулай ук безнең полилингваль мәктәпләр, адымнар мәктәпләр базасында да бүгенге көндә сәләт сыйныфлары ачылды. Һәрберсендә дисәм дә ялгышмамын, 17 сәләт сыйныфы барысы эшләп килә. Инде бүгенге тема, очрашу темасына да килгәндә, сәләтле җәй ял итү компаниясе буенча, анда инде безнең Биләрдә генә дә түгел, Иске Казан тыюлыгында да безнең узып китәчәк форум булачак, аны инде Айгөл Таһировна тулаемрак сөйләп китер. Шулай ук инде безнең 12-нче халыкара сәләт яшьләр укыту форумы дип тә без аны көтеп торабыз һәм инде Спас районында Болгарга без быел 2 смена Болгар туган тел аланын да эшләтергә ниятлибез бүгенге көндә. Аннан кала инде тагын күп кенә профильле сменаларда була, шулай ук Кырымда да аларны тулаемрак Айгөл Таһир кызы әйтеп китер дип уйлыйм. Рәхмәт бик зур игътибарыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Айгөл Таһировна, менә сәләт ел сайын инде яңалыклар кертеп тора, яңа аланнар барлыкка килә. Менә быелның үзенчәлеге ниде? Шуның турында сөйләп китсәгез иде. Хәерле көннәр, мөхтәрәм журналистлар, бик зур рәхмәт Татмедиа үзәгенә һәрвакыт безне кулай җыеп каршы алганнары өчен. Рәхмәт Айгөл Азатовна, күбрәк сәләткә кагылышлы мәгълүмат белән таныштырган өчен. Бу җәйне Айгөл Азатовна әйтеп киткәнчә, быел безнең 30-нчы сезон, 30-нчы сезонда без 30 алан үткәрәбез җәй дәверендә. Һәм шушы 30 аланның яңалыкларына килгәндә, быел безнең яңа аланнар барлыкка килде. Алар да булса Чувашия Республикасында Сәләт Батыр үзәге ачылачак бу елны. Анда 4 яңа сменаны уздырабыз. Бу беренчесе, икенчесе, әлбәттә, булган сменаларның сыйфатына тагын да күбрәк басым ясап, без аларның программаларын яңарттык. Һәрбер сменаның тулы программасы әлегә бар, һәм ул безнең рәсми сайтыбызда күрсәтелгән. Әйтәниләр, катнашучылар шулай ук алар кирип таныша алалар. Һәм инде быел шулай безнең Аргамак базасында яңа сменалар бар. Әйтик, Сәләт Мирас иҗатка багышланган смена һәм туган телгә багышланган смена. Шулай ук менә Болгар туган тел аланы бер смена форматында түгел, 2 смена форматында үткәрелергә планлаштырыла һәм икенче сменаны без алдынгылар хәрәкәте белән берлектә эшләргә ниятлибез. Шулай ук Биләр тыюлыгында урнашкан 12-нче халыкара яшьләр укыту сәләт форумы шулай ук узган елдагы кебек 6 смена форматында узачак һәм яңалык буларак 6-нчы сменаны без алдынгылар хәрәкәте белән берлектә эшләргә ниятлибез һәм шушы зур командада эшләячәкбез. Нәкъ менә һәрбер районда урнашкан күп кенә мәктәпләрдәге булган алдынгылар хәрәкәтенең активистлары, җитәкче дигәндә инде мәктәп укучылары арасында булган рәисләре катнашачак безнең аланнарда, форумда. Һәм тагын нәрсә әйтәсе килә, быелны сменаларны без башлап җибәрәбез җәй түгел, инде дүшәмбедән 29 майдан башлап безнең җәйге ял итү кампаниясе башланып китә һәм төгәл 31 августта ул тәмамланачак 2023 елда.
сәләтле җәй дип атасак та, ел дәвамында зур эшчәнлек алып барыла. Ел буе эшләүче үзәк шушы аланнарны әзерли, чөнки кадрларны әзерләү мәсьәләсен без инде көз көне башлап җибәрәбез һәм безнең мәктәпләребезне эшләтеп киләбез. Һәм шулай ук балаларны кабул итү кампаниясе безнең кыш көне ачыла. Гыйнвар азагында бу елны без аны ачып җибәрдек һәм инде күп кенә аланнарга гаризалар бик күп килде һәм бер урынга төрле аланнарда төрле конкурс бара, чөнки без балаларны портфолио аша сайлап алабыз һәм инде аларның ирешкән уңышларын истә тотып, аларны аланнарга туплыйбыз. Менә шул кыскача әйткәндә 30 алан, һәрбер аланның бар үз концепциясе, үз тематикасы, үз урнашу урыны һәм төрле яшьтәге балалар өчен без шушы аланнарны үткәрәбез. Әйтик, быел безнең менә кечкенәләр өчен күп кенә сораулар килде, кечкенә балаларны урнаштыру буенча аланнарны күбәйтегез диеп, чөнки узган елны безнең Сәләт Әлим, Сәләт Шәхес һәм Сәләт Тел аланнары гына кечкенә яшьтәге балаларны кабул итә иде. Быел без тагын яңа аланны, Асылташ аланын өстәдек, чөнки сораучылар бик күп, бихисап һәм шушы барлык балаларны кабул итә алмыйбыз әлбәттә, ләкин аларның санын арттырырга тырыштык бу җәйне. Менә шундый яңалыклар, әгәр дә сораулар булса, әле тулырак җавап бирермен. Рәхмәт. Рахмат, Айгөл Таһировна. Айгөл Равиловна, сәләт бит инде ул ял итеп кенә вакыт уздыру урыны түгел, анда белем туплау, үзендә эшләү, үстерү даими. Менә укыту программасы ничек оештырыла, нәрсәгә өйрәтәсез балаларны быел? Шул турыда сөйләсәгез. Рәхмәт бик зур, барыгызга да матур хәерле көннәр. Әйе, безгә сәләткә чынлап уку ул дәресләр һәм остаханәләр генә түгел, чөнки без уку ул безнең сәләт мөхите гомумән ул хәтта аралашу, коммуникация, үзара балаларның аралашу һәм хәтта менә аланда яңгыранган музыка да ул да безнең өчен уку. Һәм инде Сәләт мәгариф һәм укыту технологияләр үзәге урынбасары буларак, шундый төп максатыбыз безнең үзәкнең ул сыйфатлы программаларны оештыру, аларның сыйфатларын арттыру һәм инде көздән Айгөл апа әйткәнчә инде без аның әзерләнүен башлыйбыз. Безнең кадрларга да килгәндә аеруча безнең методистларыбыз аерым мәктәпләр уза, интенсивлар. Һәм һәрбер алан үзенчәлекле, һәрбер аланның үз профиле бар һәм балалар үзенә кызыклы, бик якын булган профильне сайлый ала һәм без инде шул профильгә карап дәресләрне, остаханәләрне җыябыз берлеккә. Һәм гадәти безнең чаралар да уза, ул да булса шәмчекләр, төркем вакытлары, күңел ачу программасы, спорт чаралары, ул да шулай ук безнең программада каралган. Һәм аеруча, мәсәлән, диңгездә булган узучы сменалар, Кырым Республикасында аларның иҗади интеллектуаль юнәлешләре, анда да диңгез белән бергә шундый программа каралган. Менә шундый кыскача мәгълүмат. Рахмат, Айгөл Равиловна. Алмаз, син бит инде ел сәләт кеше номинациясында җиңгән егет. Менә үзен турында күбрәк сөйләп китәр, безгә таныштырып. Сиңа нәрсә бирде сәләт? Кая туып үстең? Ничек килеп эләктең сәләткә? Шуларны тәфсилләп сөйләсәң. Хәерле көн, исәмсез. Мин үзем Нигъмәтҗанов Алмаз. Миңа 17 яшь, Күкмара районы Вахит авылыннан Камил белән Миләүшәнең кечкенә уллары булам. Инде 11нче сыйныфны тәмамлап киләм. Сәләткә эләгүем минем башланды 2021 елда. Әйтеп киттеләр, бар менә биләрдә узучы форумнар, күп кенә минем танышларым, дусларым сәләттәге әйтик үз карьерасын аланнардан башлаган булса, миңа безнең мәктәптән укытучыбыз юллама тәкъдим итте форумга барырга. Инде мин сәләт турында күптән ишеткәнем бар иде, аңарчы кызыга идем, телевизорлардан да күреп барасы килә иде, аңарчы мөмкинлек туганы гына юк иде. Шуңа мин инде укытучы әйткәч, бик ризалашып бардым биләргә. Ул 2021 елда мәгълүмати технологиялар биләр форумы иде. Һәм шунда барганнан соң миңа күңелемә ниндидер сәләтнең кисәге кирип калды. Мин инде аннары сәләттән китә алмадым. Шул 2021 елда мин җәй ахырында узучы экологик смена сәләт Имәнкәй аланына бардым. Биләрдә фәнсар базасында узучы. Шул барганнан соң җәй ахырында мин инде аңладым, мин сәләткә ел сайын кайтачакмын,
2022 елда миңа насип итте Сәләт Раушан аланына барырга. Сәләт Раушан аланында мин үземне актив күрсәткән өчен мен сары галстукка ия булдым. Һәм инде шуннан шушы сәләттәге 2 еллык юлымның нәтиҗәсе булып, минем 8нче Сәмрух ел премиясендә ел сәлкеше номинациясендә җиңүем булды. Рахмат, Алмаз. Хәзер инде сорауларга күчик. Хөрмәтле журналистлар, бармы сорауларыгыз? Гөлүзә. Хәерле көн, Татар информ Гөлүзә Ибраһимова. Соңгырда сәләт турында сөйләгәндә инде анда кыйммәт дигән сүзләр ишеткәнем булды, чөнки безнең як туганнар арасында да бар. Аның ничектер бер өлешен кайтару программалары, ниндидер шундый бонуслармы, шундый система бармы, сезнең юкмы? Бу сорауга җавап биргәндә, беренчедән безнең юлламалар ике өлештән тора. Берсен алар дәүләт тарафыннан бирелә, акчалата субсидия, икенче өлешен әти-әниләрдән кергән түләүләр. Шушы әйтик 18 көнлек юллама эченә балаларның 5 тапкыр ашатуы программасы, әйтик футболкалар, куен дәфтәрләре һәм башкалары керә һәм баланың гомумән базада тору шартлары, бу беренчесе. Юлламаларга килгәндә, безнең юлламалар бар, менә шушы ике өлештән торган юлламалар, алар инде безнең стационар базаларда узучы 14-18 көнлек аланнар өчен, һәм шулай бар безнең барысы да дәүләт тарафыннан түләнелә торган аланнар. Булгар туган теленең 2 сменасы да балалар һәм әти-әниләр өчен бушлай булачак, һәм шулай ук биләрдә узучы 6 сменада форум сменалары, алар барысы да әти-әниләр өчен бушлай, дәүләт тарафыннан Рәисебез Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән әти-әниләр өчен бушлай була. Арзан, кыйбат дигән сүзләр алар инде теге һәрбер гаилә хәленнән киләдер дип уйлыйм, чөнки бездә чынлап та авыллардан да, шәһәрләрдән да балалар бар. Менә якынча уртача бәяләр республикада нинди булса, сәләттә дә шундый. Рәхмәт. Менә бер төрле кэшбэк программасымы? Кэшбэк программасы бу елны юк. Узган елны Россиянең Ростуризм тарафынан ул оештырылган иде һәм 50% әти-әниләргә кайтарыла иде. Бу елны ул кайтарылмый, шуңа күрә теге контраст нигезендә бәлки кыйбатрак дип күренәдер. Ләкин инде Россия күләм андый программа быел юк, кызганычка каршы. Аны яңартырга дигән планнар бар дип ишеткән идем просвещение министрлыгыннан. Бу инде эштә бездән тормый торган. Кайбер әти-әниләр 13%-ны кайтаралар. Кирәкле булган кагазьләрне, справкаларны без инде әти-әниләр сорасалар, без аны әзерләп тапшырабыз. Быел бит инде Кырымда да смена бар, теге әти-әниләр ничек карый анда теге баланы җибәргә? Курыкмыйлармы дигәндә. Бездә гаризалар бар, һәм сораучылар да бик күп, чөнки куркынычсызлык таләпләре базада оештырылган. Анда төрле яклап һәрбер керә торган җирдә охрана бар, тәүлек буе эшләүче медицина хезмәткәрләре бар, һәм гомумән тәүлекнең 24 сәгатендә эшләүче әйдәманнар һәм база командалары бар. Һәм инде диңгез янында, табигать кочагында балаларны ял иттерергә дигән планнарыбыз бар. Әти-әниләрдән сораучылар бар. Һәм без инде балаларны анда бу елны 4 смена форматында кабул итәргә әзербез. Тагын сораулар бармы? Мин дә сорау бирим. Менә никадәр тупланды әле быелгы аланнарыгыз? Теләүчеләр бармы? Теләүчеләр бик күп. Безнең телефон да шалтырый иртәдән кичкә хәтле, шулай ук социаль челтәрләрдә дә сораулар килә, сайтта. Гаризалар бик күп. Әйтик, менә мәсәлән бар безнең Сәләт Рухият аланы, анда бары тик 90 урын гына, гаризалар саны 700-дән ашып китте һәм конкурс нигезендә балалар сайланып алынды инде. Урыннары булмаган, менә июльнең беренче яртысы вакытында узучы аланнарда урыннар бүгенге көндә юк, ләкин июльнең икенче яртысы һәм август аенда узучы берничә аланда урыннар әлегә бар, әлегә конкурс бара һәм без балаларны туплыйбыз. Менә шулай сораучылар бик күп һәм
барырга теләүчеләр бик күп. Без рәхәтләнеп аларны кабул итәргә әзербез. Кем эләгә алмый, аннары ел дәвамында сәләт клубларында, сәләт йортында узучы чараларда катнашып, үзләрен актив күрсәтеп, безнең аланнарга эләгүчеләр бик күп. Шуңа күрә, әгәр дә бу җәйне эләгә алмыйсыз икән, бер дә борчылмагыз, сәләт мөхите ел дәвамында сезне көтә. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләр өчен сез ял оештыра торган идегез. Башка елларда быел да буламы ул? Әйе, безнең ватандашлар өчен һәрбер аланда без аларны кабул итәргә әзербез. Бу беренчесе, һәм без чикләүләр куймыйбыз. Татарстан Республикасы гына түгел, безнең төрле төбәкләрдә яшәүче милләттәшләрне дә кабул итәбез. Һәм шулай ук булгар туган телдә аерым квота бар. Безнең ватандашлар менә Поволжье, Идел буе районында яшәүче һәрбер регионнан без балаларны кабул итәбез безнең Спас районында урнашкан Болгар туган тел аланына. Һәм шулай ук Биләрдә узучы форумның 4-5 сменасына шулай ук без регионнарда яшәүче милләттәшләребезне кабул итәргә әзербез. Былтыр та шундый конференция булган иде, хәтерләмчә, анда Ишләр эшләре министры үзе катнашкан иде бугаем. Ул вакытта аңлаткан иде инде нишләп сәләткә алына, менә рус телендә, татар телен белмәгән балалар да дип әйтгәндә. Менә быел да шулай ук мәле инде берәр инде кайсы булса аланда бармы берәр чикләүләр. Тел мәсьәләсенә килгәндә, сәләттә берни дә чикләүләр юк. Без татар телен камил белмәгән балаларны да кабул итәбез. Хәтта сөйләшә белмәгән, ләкин теләкләре булган балаларны без кабул итәбез һәм аларны рәхәтләнеп кабул итәбез. Ни өчен дигәндә, чөнки әгәр дә алар телне белмиләр икән, ләкин белергә телиләр икән, менә дигән мөмкинлек ул сәләт аланы, чөнки анда татар телле мөхит булдырылды. Үзара аралашу, кичке чаралар, яңгыраган музыка һәм башкасы балаларда телгә карата мөнәсәбәтне үзгәрә һәм телне өйрәнергә теләк уята. Һәм бәлки 18-17 көн эчендә алар телне өйрәнеп бетмиләр әлбәттә, ләкин яңа сүзләр өйрәнеп һәм иң мөһиме менә шушы телне өйрәнергә теләк белән кайтып китәләр үз районнарына, мәктәпләренә һәм инде телгә карата мөнәсәбәт үзгәрә һәм аларның телгә карата кызыксынулары арта. Бу беренчесе. Икенчесе, безнең бар берничә алан, Сәләт Раушан аланы, олимпиадаларда җиңгән балаларны менә анда без шарт буларак куябыз. Татар телен камил белгән һәм шулай олимпиадаларда җиңүләргә ия булган балаларны кабул итәбез. Ләкин 30 алан арасында бу бары тик бер алан гына һәм шулай ук Кырым базасында урнашкан Сәләт Акбарс аланнарына да без телне белү дәрәҗәсен тикшереп әңгәмә аша балаларны сайлап алабыз. Рәхмәт. Айгөл Тахировна, сез әйттегез, бушлай да ялтырга мөмкин, форумнарда һәм тагын берничә аланда. Менә анда бушлай эләгү өчен нишләргә кирәк ул? Ничек бүленә ул буш квоталар? Һәрбер сменада менә Биләрдә узучы форумнарда 1000-гә якын бала катнаша һәм һәрберсен без район мәгариф бүлекләре белән берлектә сайлап алабыз балаларны, чөнки районның мәгариф бүлекләре алар беләләр, үзләренең районында актив булган һәм шулай ук олимпиадаларда җиңүләре булган, конференцияларда, конкурсларда катнашкан балаларга алар үзләре тәкъдим итәләр. Һәрбер мәктәп эчендә бу мәгълүмат булачак, бар, йөри инде хәзерге вакытта исемлекләр туплана һәм әгәр дә сез ишетми калгансыз икән, безгә мөрәҗәгать итә аласыз. Без һәр вакыт ачык, сайтта да, социаль челтәрләрдә дә яза аласыз. Инде менә бер смена гына бар, иҗат Биләр форум, икенче смена. Анда аерым гариза туплау кампаниясы бар, чөнки анда безнең театр, җыр һәм бию юнәлешләрендә казанышлары булган яшьләрне туплыйбыз һәм инде анда безнең сайтыбызда аерым бер гариза бирү кампаниясы бара. Ул үзләре генә үз соло автор башкаручылар гаризаларын калдыра ала һәм шулай коллектив буларак алар коллектив гаризада калдыра алалар. Калганнарына мәгариф бүлекләре белән берлектә туплыйбыз исемлекләр. Булгар туган телгә безнең шулай ук регионнардан без туплыйбыз исемлекләрне һәм ачык гариза бирү кампаниясе шулай ук безнең сайтыбызда бар. Бик зур рәхмәт. Журналистлардан тагын сораулар тумадымы? Хөрмәтле кунакларыбызның әйтер сүзләре
Бармы тагын? Ә, Без беренчедән сезгә рәхмәтле. Әти-әниләргә дә рәхмәтле безгә карата булган игътибарыгыз өчен, әгәр дә безне карыйсыз, тыңлыйсыз, укыйсыз икән. Һәм шулай ук мин әйтеп узмадым, әле мөмкинлек бар әйтеп узарга. Безнең эшчәнлек ул сәләт тарафыннан гына эшләнелми, әлбәттә. Шулай ук рәхмәт әйтәсебез килә Татарстан Республикасы хөкүмәтенә, шәхсән рәисебез Рөстәм Нургали улы Миңнехановка һәм шулай ук безнең белән тыгыз эшләгән Яшьләр эшләре министрлыгына һәрвакыт безнең эшчәнлектә зур ярдәм күрсәтеп, безне юнәлтеп, безгә киңәшләр биреп, бергә зур командада эшлибез һәм бу эшчәнлек уртак эшчәнлек. Һәм рәхмәт әлбәттә мәктәпләрдә укыткан укытучыларга, зур командаларга менә шундый балаларны әзерләп безгә тапшырган өчен. Һәм җәйге кампания ул бары тик җәйдә ул башланып китә һәм ел буе менә җәй көне катнашкан балаларны без көтәбез үзебезнең проектларда. Җәйегез матур булсын, җәйегез кызу булсын, файдалы, сыйфатлы булсын һәм без шушы җәйне балалар өчен тагын да онытылмаслык итәргә барлык көчебезне куярбыз һәм тырышачакбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик эчтәлекле очрашу, сөйләшү булды. Фикерләр тәмам булса, пресс-конференция тәмам. Рәхмәт.